Илвиза Рахимит 2020 ягни яңа елыбыздагы беренче тапшыруыбызны башлап җибәрик. Уңышлы, иң мөһиме тыныч, бәхетле ел теләп, без үзебезнең 2020 елның беренче эфирын башлап җибәрәбез. Исәнмесез, күз ачып йомганчы 9 гыйнварда килеп җиткән. Шулай, бу көннәрдә, ягъни инде яңа ел төнендә иң еш әйтелә торган сүз ул сәламәтлек булгандыр. Бөтенебезгә дә сәламәтлек теләп, без беренче тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Сезнең алдыгызда тапшыруның иҗат төркеме алып баручылар Луиз Закирова һәм Алмаз Гәрәев. Татар юрап китерәдиләр. Шуңа біз яңа елга бары яхшы уйлар, изге ниятләр һәм һичшиксез тормышка ашуына ышанган максатлар белән керик. Яңа елда үзгәрешләр күп булса да, әмма безнең тапшыруда һәр вакыттагыча тапшыру кунаклар барлаудан башланып китә. Бездә кунакта бүген психология белгече Гөлназ Мирхәлилова булыр. Журналист Эльвира Музаффарова. Орнитолог Илгизар Рахимов. Укытучы татар теле, татар әдәбияты укытучысы Эльвина Нәҗипова. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шаймолина булыр. Киттек. Кыш көне балык тоту аерым bir романтик гая. Бу хакта барлык тәҗрибәле балыкчылар да белә. Менә бүген дә су кытып тормыйча алар Куйбышев су саклагычына юл алганнар. 57-нче күренеш, беренче кадр, беренче дубль. Киттек. Бүген без сезнең белән тиз ясала торган һәм шул ук вакытта бик тә файдалы, бик тә тәмле бер салат ясыйбыз. 2020 ел яхшы хәбәрләргә, уңай үзгәрешләргә бай булсын дигән теләк белән башлыйк беренче эш көнебезне, беренче тапшыруыбызны. Бу елда күңелле мизгелләр белән үрелеп барсын. Ул шулай башланды да, мисал өчен Никольск авылында беренче тапкыр Раштуа бәйрәме узды. Балалар һәм өлкәннәр коллективларының Раштуа чыгышлары, борынгы рус ашлары белән гастрономик ишек алды. 12 иске рус аттракционы. Хәер салынып торганчы бер күрик. Лайш районының Никольск авылы биредә рус милләтенең гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятен күрсәтүче үзенчәлекле фестиваль үткәрелде. Ул православие диненең зур бәйрәме Раштуага багышланган. Күңел ачу чаралары авылның үзәк урамында Николай Чудотворец гыйбадәтханәсе каршында үтте. На Руси всегда Рождество праздновалось очень широко, очень вот так вот шумно. Борынгы заманнардан алып Раштуа бәйрәмен зурлап күңелле итеп үткәргәннәр. Әлеге гореф-гадәтне үзебезнең авылыбызда да торгызасы килде. Әлеге уй тора-бара зур социаль проектка әверелде. Сценарийны Мәскәүгә җибәрдек тә грант тоттык. Аның хакына шушы фестивальне оештырдык. 19 гасырның икенче яртысы мөхитен тудыру өчен бик күп эшләр эшләнелде. Были пошиты специально для праздника особенные костюмы, верхняя одежда. Бәйрәм өчен махсус костюмнар тектердек. Кемдер әбиләре сандыгыннан кызыклы әйберләрдә табып чыгарды. Әлегеге Раштуа бәйрәменең атмосферасын тудыра алдык дип уйлыйм. Фестиваль кунаклары өчен махсус музыкаль тамаша да әзерләнгән иде. Аны чыршы янындагы мәйданчыкта күрсәттеләр. Яшел гүзәлкәй башындагы таш аерым бер игътибарга лаек. Аны Вифлеем йолдызы формасында ясаганнар. Ә мондый йолдыз бары тик Гайсә туганда гына яна. И видит чудо в глубине, раздался голос в вышине. Иисус родился! Иисус родился! Читәрәк Раштуа уеннары мәйданы урнашкан биредә 12 төрле аттракцион эшләде. Рус керлинги, читлек, борчак кыры, славян тиры. Аларның исемнәре дә, кагыйдәләре дә гадәти түгел. Әйтик, менә монсында кәрзин эченә агач йомырка атып кертергә кирәк. Әмма бу уенның төп шарты читлектән таяк ярдәмендә тупны чыгару. Әлеге күңел ачу чаралары хоккей сөючеләрне дә битараф калдырмый. Хоккей йомшак кына әйткәндә гадәти түгел, биредә кәшәкәне себеркегә, капканы картон мичкә алмаштырганнар. Все здорово и замечательно. Очень много конкурсов придумали. Погода сегодня просто класс. Здесь весело, хорошо, мне нравится.
Күрше авыл Тарловкадагы Покров ширкәве архиерей күлен барып карарга теләүчеләргә җигелгән такси эшләп торды. Тамакны махсус едальня икенче төрле ашханәдә ялгап булды. Бәйрәм чаралары кичкә кадәр дәвам итте. 2020 ел яңалыкларга бай булсын теләге инде чынга аша да башлады. Татарстан Яңа Гасыр каналында кичә премьера. Ул Старт алды. мәхәббәт хакына фильмы. Карадыгызмы? 57-нче күренеш, 1-нче кадр, 1-нче дубль. Киттек. Мәхәббәт хакына. Яңа Гасыр каналында Яңа ел бәйрәмнәреннән соң тәкъдим ителәчәк фильмның исеме шундый. Ул Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча төшерелә. Музыкасын композитор Зөлфәт Вәлиуллин иҗат итә. Режиссеры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нурания Жамали. Темасына килгәндә, мәхәббәт темасы, рәсмә менә яшьләр әз генә юк нәрсәне дә зурайтып, бер-берсен кичерә алмыйча зур ялгышлыклар эшлиләр. Менә шул ялгышлыклар булмасын дип төшерелгән фильм бу. Бераз гына үрнәк алып шулардан үзләренә гыйбрәт алып, шул ялгышлыкларны кабатламасыннар дип. Актерларның кайберләре тамашачыга театр, телевидение аркылы таныш булса, кайберләре өчен фильмда катнашу беренче тәҗрибә. Төп рольләрнең берсен медицина университетының 3нче курс студенты Әдирә Нәбиуллина башкара. Бер халәттән икенче халәткә чыгарга авыр булды миңа. Чөнки син бер халәткә генә үзеңә настрой бирәсең, аннан соң икенчегә күчергә әллә ничек күчә алмыйсың, шул халәттә каласың. Әмма Фәннур Фатыйховның клипларда төшкәне булган. Ул да хисләрне дөрес бирә алдыммы, тамашачы ничек кабул итер микән дип борчыла. Якыннар ничек кабул итәчәген сериал чыкканнан соң беләчәкбез инде. Кем беләндер бәлки ярләшергә туры килер, кемнәрдер җылы кабул итәр. Фильмны ноябрь башында төшерә башлаганнар. Эшләре инде төгәлләнгән дә булыр иде, тик табигатьнең режиссерга буйсынмавы мачаулый. Кызганыч шул, кар юк, менә Яңа ел фильмын карсыз төшерү бит инде күңелле хәл түгел. Барыбызның кар епшик кар булганы, явып торганы күрәсе килә, ябалак кар яуганны күрәсе килә бит инде әйме. Шуңа күрә менә белмим, көтәбез инде кар яуганны. Кастинг ясалган, актерлар бар, төшерү урыннары билгеләнгән, фильм өчен кирәк-яраклар табылган, эшләр гөрләп бара. Әмма кайбер кешеләр ярдәм итмәсә, буларның берсе дә булмас иде. Фильм төшерү кебек җаваплы эштә продюсерларның булуы зур роль уйный. Нурания Жамали, эшмәкәрләр Равилә Шайдуллина һәм Миләүшә Сәләхетдиновларга бик рәхмәтле. Бу миңа беренчедән менә моны бөтен халык, бөтен илдәге генә түгел, дөньядагы безнең халкыбыз карый. Мин шуннан менә шушы халыкка миндә әз генә булса да, минем дә бит өлешем керә дип шуңа мин сөенеп яшим. Ул шигырьгә генә сыя алмаганга прозага күчте. Прозасы шигырьгә әверелде. Аңа сыя алмагач рәсем сәнгатенә күчте. Ди халык язучысы Рабит Батулла, халык язучысы Марсель Галиев турында. Бер халык язучысының икенче халык язучысында булган, карата булган фикерен ишеттек. Хәзер инде сез моңа үзегез дә инанырсыз. Сез монда нәрсә күрәсез? Дөресрәге кемне? Марсель Галиев бу фотосын кеше йөзе дип атаган. Игътибар итеп тукталмасаң, гап-гади агач кайрысы инде үзе. Әмма син күңелең белән рәссам икән, дөнья ул бер катлы гына түгел. Ташлар, гөмбәләр, агач, чәчәкләр, Марсель Галиев аларда яшеренгән сын сурәтләрне күрергә сәләтле. Кайыр вакыт барасың, үзең дә белмисең инде, чакырып алган кебек. Ағаш келер мұнда деген кебек орман ішінде мен өзім генә йөрергә яратам. Мұнда кеше белән йөреп булмый, үзең генә барырга тиешсең. Сиңа шаныч тудырырга тиеш орман. Шунда үзенең бөтен серләрен ача башлый. Ул тик барып кайтып кына да булмый. Орманга анда мин яшәп алам шунда. Санаторийларда Кечкенәдән рәсемгә оста була Марсель. Булары армия чорыннан. Сурәт ясама, җан сорар дип хәзер дә әйткәлиләр.
Язучы да әбисенең шул сүзләрен искә алды. Ләкин мен Құр'анның соңынан оқыдым менә. Анда алай конкрет сөз юк. Кеше ясарга, сурет ясарга ярамый. Дигән әйбер юк. Табынырга ярамый дигән сүз бармы? Ул пут итеп аны табынырга, аңа сәҗдә кылып йөрергә ярамый дигән сүз. Ә кеше бит художник, рәссам ясый икән, кешене ул бит табынмый аңа. Ул саклана, саклануын белдерә. Менә мин табигатьтә күрсәттем, кеше сурет анда. Табигать үзе ясый кеше суретін. Менә хәзер тауларга барасы килә, ташларын төшергән. Ağaçlardan biraz arıp gittim işte. Gitti diye olayım. Çiçekler, ağaçlar, taşlar. Gümbeler. Gümbeler. Gümbelerden bir boy kırıp girgen ben de alanı kişiye sanamışım. Şimdilik dünyasında, tereklik dünyasında bütün nesnenin dili var. Üz dili var deyip etkeniyim, yazganıyım kaçandır. Bari tek salkın gümbezli gümbelerinin gene dili yoktur kibik. Çünkü onlar bir tavuşsuz oturabilir şunday tegiz. Şey kalmaydı o. Qarasan ağlar sen gaydeken. Men gümbelerini yana anladım. Men aşıtıran gümbey turunda söylemeyim, ağlarını tanımayım men. Ağaçta ösken gümbelerini aytamen de. Шамбала, тире Оникс, Ихтиандр. Әмінә мұнысы террор yüzді деп атала. Әмінә бұл фотоға ятим деп исем кушкан автор. Қойсысы соқландыра, қойсы сиңа туры қорап көңілге шум сала хәтті. Қыл қалам орнына фотоаппарат белән құралланган язучы ачкан дөнья бу. Бу ялларда кунак итүчеләрдә кунак булышларда күп булгандыр. Аллаға шүкір исән қалдық. Чөнки кунак була белү һәм кунакны каршы алу, аны кунак итү зур хезмәт. Аны эшли белергә кирәк. Кунак ашы кара каршы мәкален истә тотып, безнең халыкта тегесе дә, бусы да шактый булгандыр дип әйтәсе килә. Бездә тагын бер бик яхшы әйтем бар. Үзеңне идәге кебек хис ит, әмма кунакта булуыңны онытма. Онытып җибәрмәс өчен без этикет сәхифәсен тәкъдим итәбез. Кунакка йөрү җиңелеш түгел ул. Винни-Пух белмичә әйтмәс, кунакка йөрүше җиңелләрдән түгел. Нәрсәсе бар инде аның диярсез. Әмма әлеге күңелле чараның да үз кагыйдәләре бар икән шул. Бүген без кунакка йөрү сикәте белән танышырбыз. Кем кунакка иртән бара шул акыллы затлар. Кунакка йөрү өчендер иртүк бик шәп чаклар. Шакырылмаган килеш тә Винни-Пух кебек кунакка барасыгыз килеп китсә, бу хакта алдан хуҗаларга хәбәр итегез. Якыннарыгыз сезне көннең теләсә кайсы вакытында күрергә шат булса да, Винни-Пухның киңәше турында онытыгыз. Иртә белән кунакка йөрү ул акыллылык билгесе түгел, ә киресенчә сезнең әдәпсез булуыгызны күрсәтә. Кунакка һәр вакыт бүләк белән килергә кирәк. Аның кыйбатлы булуы мөһим түгел. Чәчәкләр яисә чәй эчәргә тәм-том алырга мөмкин. Ишектән керүгә перчаткаларыгызны һәм баш киемегезне салыгыз. Шуннан соң гына кул бирешеп яисә кочаклашып күрешергә мөмкин. Киемнәрегезне хуҗа күрсәткән җиргә алыгыз. Хуҗабикәгә табын әзерләргә ярдәм итү итмәү сезнең ни дәрәҗәдә аның белән якын булуыгыздан тора. Рөхсәттән башка шкаф яисә суыткыч ишекләрен ачмагыз. Кунак булсаң, тыйнак бул дигән кагыйдәне онытмагыз. Бу бигрәк тә табын янында утыруга кагыла. Кычкырып сөйләшү, көлү, хуҗага канагатьсезлек билгеләре күрсәтү әдәпсезлек билгесе. Батоныңны бигрәк калын кискәнсең. Муенда юк. Ярый, без киттек. Ашагач та китмиләр. Кунакта ла ярамый. Китәсез дә менә? Әйе, китәргә вакыт. Әйбәт кенә торыгыз.
Кунактан вакытында китә берү дә мөһим. Сезгә бик күңелле булу һәм өегезгә кайтасы килмәү хуҗалар да шундый фикердә дигән сүз түгел. Киткәндә рәхмәтләрегезне әйтергә һәм үзегез дә кунакка чакырырга онытмагыз. Күсе йылына кердек. Жырлап оты. Итеке, тәртиплеген, әйе. Күсе йылында туғышларының һәммәсендә шын көңілден ихлас тәбрик итәбез. Һәм бүгін бізде қонақта шушы күсе йылында туғышы журналистыбыз да бар. Ол Эльвира Музафарова. Эльвира, саумысыз, қош келдіңіз. Исәнсіз. Нешік хәлләрегез? Хәлләр бик әйбәт. Исән калып булдымы? Аллаһка шөкер, эшкә чыгабыз дип сөенәбез. Сагындырды эш. Гомумән журналист ул ял итәме? Аңа менә бу дәүләт тарафыннан бирелгән яллар ял кебек кабул ителәме, яисә ул барыбер эшлиме? Дөресен әйткәндә, эшләргә туры килә, чөнки журналист бит инде һәрвакыт игътибарлы, бөтен нәрсәне күзәтеп йөри. Һәм ләкин менә бу яллар безнең өчен бик тансык, без аны көтеп алабыз. Һәм бу ялларны без яңа эш башларга көч, планнар туплау өчен көтеп алабыз. Менә бу каникулда нәрсәгә игътибар иттегез? Нәрсә күзәтеп йөрдегез? Нәрсә күзегезгә чалынды? Бу каникулларда күбрәк гаилә белән булырга тырыштык. Шул ук вакытта менә беренче кар яуганга чын күңелдән сөендек быел. Кар бабай ясадык гаиләбез белән. 31 шундый нәкъ менә теге по заказу дип әйткән шикелле менә яңа ел төнендә яуды. Аңа бик сөендек. Аннары авылларда менә хәзер бик актив яши халык. Алар бөтенесе диярлек ишек алларында шундый матур кар бабайлар ясаганнар, шундый матур итеп бисәгәннәр ишек алларын. Авылларда конкурслар уздырыла икән хәзер. Иң матур ишек алы, иң матур чыршы. Әле иң үзенчәлекле шана, шаңгы, кыш бабайлар парады. Шуннан да бу бөтен республика буйлап безнең сибелгән районнарыбызда үтә торган күп төрле ярышлар, парадлар, бәйрәм чаралары. Сез безнең бүгенге беренче тапшыруның беренче кунагы, ләкин үзенчәлекле ягы бар. Сез үзегез күсе елында тугансыз икән. Моны беләйдегезме? Менә сез әйткәч белдем. Унутып җибәргәнмен, 30дан соң унутыла күрәсең инде. 84нче ел күсе елына керә икән, мин күсе елында туганмын икән. Менә бит барыбер нинди елда туың, сиңа ниндидер характерыңа ниндидер йогынты ясый дип әйтәләр. Менә чагыштырганыгыз бармы? Күсе елында туучылар ниндирәк, нинди холыклы кешеләр һәм алар сезгә туры киләме? Гомумән теге йылдызнамәләргә бик ышанмыйм мин, ләкин шул ук вакытта мин аларны укырга тырышам. Бик тиз генә онытам да. Шуңа күрә үземнең теге күсе танышларым арасында менә хәзер искә төшереп утырам. Чынлап та аларны берләштерә торган сыйфатлар бар шикелле. Күселәр алар тиз аралашучан, үз максатларына ирешүчән кешеләр дип әйтер идем. Сабырлардыр алар мөгаен. Һәм тырыш кешеләр дип әйтер идем мин. Күселәр бит әле алар бик хәйләкәр һәм бик акыллы хайваннар дип әйтәләр. Ялган сырга алданмыйсызмы? Ялган сырга алданырга тырышмыйбыз, журналист булу ярдәм итәдер күрәсең. Төрлесен ишетергә туры килә, шуңа күрә хәзер саграк булырга тырышасың инде бу тормышта. Яңа еллар ничек узды соң? Яңа елларны без традиция буенча авылда Яшьлезән районы Нырлы тауында үткәрәбез, чөнки 1 гыйнвар безнең әниемнең туган көне һәм бу безнең бәйрәмнәр салмак кына үрелеп китә бер-берсенә. Һәм инде мин яңа елны авыл мунчасыннан башка, авыл клубындагы шул концерт, лотерея билетлары уйнату, бал маскарадлардан башка күз алдына да китермим. Менә шундый чын авыл мөхитендә үтте безнең яңа ел. Субханалла. Киләсе елга максатлар, чөнки бу ел инде безнең саннар ягыннан бик матур, өстәвенә артык дәрәҗәле, үзенчәлекле һәм җаваплы ел. Чөнки ул тәэсиргә 100 ел, саннарга бәйләнсәк 20дә 20 елның саны да матур, бик җиңүгә 75 ел һәм бу елда өстәвенә әле сайлау елда булачак зур вакыйгалар көтелә. Әле буларга өстә безнең Шәһри Казан газетасына 30 ел быел булачак. Безнең бик шундый даталар, истәлекле даталар елы. Безнең инде яңа ел кичендә үк менә планнарны барлап куйдык. 30 менә соңгы эш көнендә үк безнең редактор безгә үзенең планнарын, максатларын куйды. Быел чынлап та бурычлар, максатлар күп. Менә минем инде шушы яңа ел арасында язган темалар менә бер 50-60 тема язасы бар инде. Барысын да язып чыктым, кагаз бите хәтта җитми. Әле алардан тышта көндәлек теге тормышта темалар чыгып кына тора. Шуңа күрә бу ел бик эшлекле һәм нәтиҗәле ел булыр дип өметләнәм һәм булсын иде алар. Димәк, куйган максатларга ирешергә тели торган ел быел. Ирешергә насыйп булсын, иң мөһиме сәламәтлектән аермасын. Амин. Һәм 60 темага тагын 60 тема өстәлсен. Һәм алар бар тик уңай гына булсын. Шундый теләктә сезнең белән саубулашабыз. Бездә кунакта журналист Эльвира Музафарова булды. Кунагыз белән саубулашып, рекламага тукталабыз. Үзегезнең кайсы елда һәм кем елында туганыгызны уйлап карагыз әле.
Мин, мәсәлән, Арслан елында туганмын. Сизелмей бірді. Аларны ырышучылар, аңламаучылар, кызганучылар күп. Әмма аларга барыбер, чөнки алар үз шөгыльләренә күңелләре белән бирелгән. Бүгінгі күнде аларға судак, олабуға, шуртан балықлар шәп шиіртә. Сөз, әлбәттә аңлағансыздыр инде, балықшылар турында бара. Кыш көне балык тотуның үзенчәлекле якларын Кызык дөнья сәхифәсендә барларбыз. Аны гадәттәгечә Гөлинә Шәймуллина алып барыр. Ләкин иң мөһиме, балык тоту бары тик кызык булсын иде. Кызганыч була күрмәсен. Исәнмесез тамашачылар, саумысыз балыкчылар. Бәйрәмнәр шактый озын иде. Шушы вакыт эчендә елга, күлләргә барып кармак салып караучылар да булгандыр. Юк икән зур балык чыгару өчен бүген менә дигән көн. Чөнки 9 гыйнвар Япониянең балыкчылар тәңресе Тока Эбисы көне. Әлеге бәйрәм бүгеннән башлап шимбәгә кадәр барачак. Шушы көннәрдә японнар гыйбрәтханәгә йөри, балык ярминкәләре, парадлар оештыра. Муллык, байлык теләп бер-берсенә бамбуктан ясалган сувенирлар бүләк итә. Бәйрәм рухын тою, бераз җылыну өчен Япониягә юл алыйк. Япониядә иң тәмле балыклар арасыннан скумбрия, камбала, терпиук, Сөләйман балыкларына табыла. Әлеге ил ярларын Тын океан, Көньяк Кытай, Япон һәм Охот диңгезләре юа. Шуңа да балык тоту процессы бик кызыклы һәм мавыктыргыч. Япон балыкчыларына ияреп, без дә балыкка барып кайтыйк әле. Игътибар экранга. Япониядә балык тоту бик популяр шөгыль. Бирдә аның нинди төрләре генә юк. Араларында иң уникаль, иң гаҗәбе укай. Бу балыкны баклан кошлары ярдәмендә тоту дигәнне аңлата. Кошларны көймәгә бәйләп куялар, фонарь ярдәмендә су өслеген яктырталар. Кошлар балыкны күрүгә су астына чумып аны эләктерә. Тик йота гына алмый, чөнки бугазларын бәйләп куялар. Балыкчыларга тотылган балыкны томшыктан чыгарга гына кала. Балык тотуның әлеге гадәти булмаган ысулы Япониянең Нагарагава елгасында кулланыла. Юлны шунда алыйк.
Балық тұту өзі бір ұсталық болса, аны дұрыс етіп шестарту, тәмле етіп пішіру икенші ұсталық. Бұл сәләтнің икесі де бик сирек ішіге берілі. Әміне японлар мұны тумыштан бик ұста етіп башқара. Диңгіз балығынан тәмлі сушы ролы ясы біле алар. Келесі видео язмада танылған бір ресторанның ош бүлмәсіне сәяхәт қылырбыз. Береде 35 еллық тәжірибесі болған шеф диңгіз балықларынан тәмлі сый пішіріп көрсәтір. Ихтибар белән күзәтеп, ұтып қалығыз. Тәвле күріне балыққа бармыша болмас инде. Әліге ролығына заказ беріп тұрымын. Бүгінгі міне шулар еді дүнияның түрлі пішмағынан қызықлы мәғлүмәтләр жеп, сізнің білән яна көрішірге сіз берем. Келесі шырашыларға қадар. Сау болығыз. Балық тұту көңілі һәм шулық вақытта көңіліні тынычландырушы да шығыр, әмі шамасын һәм қорқынышсызлық қағидаларын білген ұшырақта ғына. Әлбәттә шулай. Үзләрен тәҗрибәле балықчылар дип санаучылар бу кагыйдәләрне истә тотамы икән? Әллә күп еллар җыйган тәҗрибә белән генә эш итәләр микән? Бу сорау белән Кама тамагы якларына юл тотыйк. Кыш көне балық тұту айрым бір романтикаға ие. Бұл хақта барлық тәжірибелі балықшылар да біле. Менә бүгінде суық тип тұрмыша алар куйбышев су саклағышына юл алғаннар. Қорқынышсызлык қағидаларын алар білеме? Шушы қағидаларын тыңлыймы? Бұны біз тикшереп қарага булдык. Өзебез генә түгел, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән бергә. Транспортыбызда безнең бүген гадәти түгел. Бу һава мендәрчекләреннән урнашкан катер. 3, 2, 1, қозғалдық. Рейднің төп мақсатлары қор шаналарының түзіклігін текшіру һәм су үстіндегі қорқынышсызлык қағидалары бойынша балықшыларға инструктаж үткәрү. Ял көне булмаса да, боз өстендә утыручылар гаять күп иде. Бергә Россиянең төрле төбәкләреннән киләләр икән. Ниһаят, беренче балықчылар утрауы һәм безнең беренче тукталыш. Дәүләт техник күзәтчелеге хезмәткәрләре кор чаналарын тикшергәндә, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре инструктаж үткәрә. Ә без шул арада балыкчылардан бераз сораштырып алдык. Нәрсәләргә тоталар, нинди балыклар эләгә? Гадәттә корбан, судак балыкларын тоталар икән. Без сөйләшкән арада берәү яхшы гына бер судакны тартып чыгарды. Әнә балык чыккан. Дәрәп була. Это чын балык микән? Чын балык. Чын гынамы, карап торышка 1 килолы балык бу. Кама тамагы районында торам инде мен, анда торгаштан балык белән җәйдә кышты заниматься итәм. 2 көннең берендә Иделдә инде. Ну, шундый адреналинный рыбалка инде ул. Үзенчә отличается җәйге рыбалкадан. Үзенең шундый менә кем кышкына җыри, огниларындан да рыбалканы. Яратабыз вообще, я не хочу, чтобы лето было, всегда осталась зима, и здесь будем жить. Буз үстенә без все равно соблюдать итәбез мер осторожности. Теге беренче бузда сантиметрны карамыйча чыкмыйбыз. Обязательно, чтобы 10 сантиметрдан сын артык теге булсын инде. Шулай. МЧС кешеләре
почти штат жай көне дә киләләр бар, кыш көне дә киләләр, предупреждать итеп китәләр. Буран буласын, кар буласын, чаңгыр буласын, жил буласын, һәр вакыт әйтеп, нитеп торалар. Мобильный телефонга да постоянно килеп тора инде. Ниләр, исемесләр. Погода үзгәрәсен итәсе булса. Куркынычсызлык кагыйдәләре беренче карашка бик гади. Аларны һәр балыкчы белә кебек, әмма төрле хәлләр була икән. Әле яңа елдан соң гына берничә тапкыр 112 телефоны аркылы килде безгә шушындый хәбәрләр. Кешеләр читтән киләләр, менә Мари республикасыннан, Ульян өлкәсеннән килгәннәр иде. Алар әлбәттә инде шушы акваториядагы белмичә соңга калып, караңгылыкка төшеп, үзләренең уже ориентирларын югалтып, безгә 112 телефоннан шалтыратырга мәҗбүр булганнар. Һәм без инде оператив рәвештә чыгып, аларны тавып, үзләренең каян чыккан җирләренә илтеп, шулай торып аларны менә фаҗигале хәлләрдән коткарып калырга туры килә. Әлбәттә, без инде шушы язгы буз кузгалганчы бу эшне дәвам итәчәкбез. Һәм халыкка, шушы безнең кунакларыбызга районнан матур итеп жал итүне тәэмин итәчәкбез, Алла бирсә. Бызга чыкканда 7 кат үлчә, 1 кат киз дигән мәкальне онытмагыз. Иминлек, саклык кагыйдәләрен үтәгәндә, кышкы ялыгыз күңелле, табышыгыз мул, кәефегез күтәренке булыр. Яңа ел алдыннан булган сөйнечле хәбәребез белән яңа елда уртаклашырга телибез. Ниһаять, инде табадан гына төшкән Татарстан Республикасындагы бүгенге көндә яшәүче кошларның атлас китабы дөнья күрде. Һәм аның авторы Илгизәр Рәхимов. Биология фәннәре докторы. Исәнмесез, Ул бездә Илгизәр кунакта. абый? Илгизәр абый, хуш килдегез сөйнечле хәбәрегез белән һәм иң беренче ратта яңа ел белән сезне. Рәхмәт. Сез һәр вакыттагыча Манзараның яңа елда беренче кунагы. Димәк, бу китапта без Татарстан Республикасында булган якынча 305 төр кошның бүтән атамасын һәм үзенчәлекле якларын һәм кайда яшәгәннәрен белә алабыз, шулаймы? Дөрес, дөрес. Максат шундый иде. Иң беренче менә безнең Татарстанда яшәүче иң беренче табигать белән кызыксынучылар белән, балалар өчен, укытучылар өчен, аннан соң белемнәр өчен дә әлбәттә без менә шундый китап бастырып чыгарган идек. Аларга һәр көндә менә шулай кул астында булсын дип шундый кичкенә генә определитель. Бу бик көтелгән китап дип әйтергә кирәк. Моны кем алачак? Кемгә бик файдалы булачак бу Иң китап? беренче без буларны мәктәпләргә таратабыз, мәктәпләргә, мәктәп балаларына, аннан соң биология, экология укытучылары, иң беренче география укытучылары. Менә мин инде белдерәсем килә үземнең бик зур рәхмәтемне үземнән автордан Рус географик җәмгыятенә. Әлбәттә алар безнең өчен шундый бүләк ясадылар яңа ел алдыннан. Менә шундый китапны бастырып чыгарга ярдәм иттеләр. Менә якынча гына танышып өлгердек инде, анда 305 төр кош яши дигән Татарстан Республикасында. Соннарга бәйләнеп карасак, бу азмы, күпме, һәм безнең республикабызда әлеге кошлар өчен уңайлы шартлар бармы? Менә чагыштырып карасак, мәсәлән, Нижегородский өлкәләре, мәсәлән, Башкортстан белән, менә күршеләрдән алсак, инде зур өлкәләрне алсак. Мәсәлән, Башкортстан бездән территория буенча, майданы буенча 2 тапкырда дип әйтсәк була инде, артыграк, зуррак була инде. Менә төрләре аларның безнең саны шикелле генә инде. Нижегородскийны алсак инде, анда алар безнең белән тоже бер тирәдә була инде, аларда бездән кимрәк. Шуңа күрә менә әйтәмиш, безнең әле Аллага шөкер шартлар уңайлырак дип әйтим инде. Бу нәрсә дигәнсез? Бездә экология әйбәтрәкме, бездә табигый шартлар әйбәтрәкме? Нәрсә дигәнсез? Әллә кешеләре яхшыракмы? Төрлесе бар инде. Бөтенсен дә әкренләп карасаң, бөтен яктан да яхшырак дип әйтим инде. Мактаныйм. Иң беренче безнең бит республика уникаль урында урнашкан. Менә без картага карасак, бер яктан безнең далалар, шүлләр әле ерак булса да, бары далалар менә безгә уже якынлашып килгән. Икенче яктан олыс урманнар, кара урманнар. Менә аларның границасында булган чакта, менә шундый территорияларда төрләрнең саны аза. Ул экологик закон дип әйтәбез инде. Шуңа күрә без менә безнең Татарстанда шундый әйберне күзәтәбез. Өстәмә безнең сулыклар хайран гына, монда безнең Кама елгасы, Волга, башка елгалар, алар үзенә шулай бер шартларның мөмкинчелеген арттыралар инде. Менә
Менә гомумән шәһәребездә генә түгел, республика күләмендә хәзер кышларга китүче кошлар сирәгәя. Үзебездә калалар, үзебездә кышны үткәрәләр. Аларга куркыныч янамыймы? Без аларга ничек ярдәм итә алабыз, без кешеләр? Сез менә дөрес әйттегез. Шуннан да менә ахыргы елларда безнең Татарстанда күп кенә кышлар кышка калый, кышлар. Монда сәбәбе нәрсәдә була? Иң беренче менә без күзәтеп торабыз. Хатырышын әйткәндә көн саен без көтеп торабыз инде. Кайчан соң инде безнең хәт бераз булса салкынайта. Суыта. Соңгы елларда нишләптер? Җәй кыш кебек, кышы җәй кебек. Шулай менә аномаль шундый температураларны күзәтәбез инде ахыргы елларда. Без бит инде әйтәбез, планета кернәп йылыту зонасына шулай килә дип инде. Беренчедән менә шул безнең кышлар йомшаграк булып китте. Икенче яктан инде менә күп кенә кышлар бит, алар кышчылар урманнарда түгел, менә безнең яныбызда, шәһәрләрдә, безнең шәһәрдәге паркларда, бакчаларда, чөнки аларга шәһәр эчендә, кеше янында мөмкинлекләр күбрәк азык табырга. Менә бит карагыз. Тем бит кешеләр яхшырак. Безнең бит карагыз әле, кышларның алан тән температуралары 42 градус. Безгә караганда безнең 36-да җиде беләсез инде. 6 градус. Алар өчен 30 градуслык суыкта, аларга суык түгел. Алар хәттәнеп яши. Аларга менә шул азык кына җитми. Алар менә кыш буе шулай азык эзләнеп, чүпләнеп, шулай кеше янында яшиләр инде. Ул чакта инде менә карагыз әле, без кышларны шулай белсәк тә, алар чыдымлы дип әйтсәк тә, барбыр аларга ярдәм итәргә кирәк. Менә сез дөрес әйттегез, бездән нинди бурычыбыз алар ягына. Без кышларны бит инде күзәтәбез, аларга карап торабыз, менә бизәп торабыз, ялкы булса да кышларны күрәбез, нинди бәйрәм булса да, җырлар булса да, бөтен җирдә кышлар безнең гомер буенча безнең белән янәшә бит инде. Шуңа күрә аларга да ярдәм күрсәтергә кирәк. Ашату да бит дөрес булырга тиеш. Мәсәлән, нәрсәдер бирергә ярамый, киптерелгән ипине кемдер чылата да, шулай торып кышларга бирә. Дөрес түгел дип әйтәләр. Менә ничек дөрес аларга ризык бирергә? Беренчедән, кышлар бит инде күбесенчә үзләре табалар. Шул кәүсә араларында, төрле тышык-пышыкларда, бөтен җирдә шундый урыннан табып чыгаралар да, шул бижәкләрнең, йоклап яткан бижәкләрен, аларның нәрсә булса бар табалар инде алар үзләренә. Аннан соң бит инде олыс менә ниләр, күркәләр аларның орлыкларын чүпләп чыгаралар. Кешеләр шулай ярдәм иткәндә, ярдәм итәселәр килсә, иң беренче белеп бирергә кирәк, дөрес әйттегез. Теләсә нәрсә бирергә аларга ярамый. Иң беренче, күп кенә кышлар төрле бөртекләр белән тукланалар. Арпа маңында, арышмы, будаймы, иң беренче менә шулай. Бик күп кенә кышлар яратып ашый көнбагыш ырлыгын. Алар инде менә үлеп ашый. Иң беренче аны чүпләп китәләр. Анда да кабыгын ашамыйлар. Дөрес әйтәгез. Шуңа күрә кышларга берничек тә бирергә ярамый, тузланган, кыздырылган шул көнбагыш бөртекләр. Чөнки аларга туз агулы, артык май ярамый. Шуны белергә кирәк. Шуңа күрә күп кеше инде менә белгән кешеләр шул көнбагышны алып, аны кыздырмыйча гына шулай салып китәләр, тукландыралар, шулай итеп песнәкләр иң беренчедән. Гомумән бүген яңа елның 9-нчы көне манзара тапшыру беренче тапкыр 20-нчы елда эфирга чыга. Үзегезнең киләсе яңа елга аның тагын әле безне көндүсендерә торган 354 көненә булган теләкләрегез. Иң беренче 56 хәтта. Иң беренче тынычлык булсын. Иң беренче шул кирәк безгә. Тынычлык булса, ул чакта без табигатьне дә күрәбез, бер-беребезне күрәбез. Шуннан башлыйк. Күбрәк елмайырга кирәк. Елмайганда кеше яшәреп тике, кешегә үз елмаю белән ничектер башка кешегә дә югарырак настроение кертә дип әйтим инде. Кышлар чикләү ашыймы? Чикләү ашый алмый, нитеп кенә бирсәң. Ваклап кына бирсәң. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Чикләү турында сорауыбыз юкка түгел иде. Чөнки сезнең белән сау булашканнан соң без тәмле булсын сәхифәсендә чикләүкле салат ясарга өйрәнербез. Исәнмесез, дуслар? Бүген без сезнең белән тиз ясала торган һәм шул ук вакытта бик тә файдалы, бик тә тәмле бер салат ясыйбыз. Моның өчен безгә кирәк кыяр, авокадо, помидор, сыр моцарелла, укроп, туз, пармезан, чикләвек һәм зәйтүн мае. Кыярны
турыйбыз. Кыярны салабыз. Хәзер помидор турыйбыз. Авокадо турыйбыз. Üstüne sır mozzarella salabız. Şunu tügerelim. Şimdi bir salat. Hem bizim salatımızga soğus yasayız. Soğus yasar için bizge ukrop gerek olacak. Укроп, яки базилик, нинди яшелче яратат. Шиклевик, Астрахань шиклевиги. Тоз. Һәм сыр пармезан. Üstüne zeytin mayası сибебез. Blenderdan çıkarırız. Soğusumuz hazır. Hem biz onu salatqa salarız. Bulgatamiz. Salatımız hazır. Bizim salat барлык яшьләргә, иң мөһиме, диета тотучы ханымнарга бик тә файдалы. Тәмле булсын. Бик зур рәхмәт, ашаган кебек булды хәтта. Бу көннәрдә яңа ел белән кутлаганда кыскача бәйрәмнәр белән дип җибәрәбез. Баксам бәйрәм бер генә бит. Дөрес итеп бәйрәм белән кутлап, сүзне филология фәннәре докторы Фуат Галимуллинга бирәбез. Менә безнең Казаныбызда метро эшли башлады. Һәм аның рәхәтлеген барыбыз да тойдык. Хәзер инде Казан халкы үзенең тормышын әлеге транспорт чарасыннан башка күз алдына китерми торгандыр. Анда мәгълүм булганча дикторлар тукталышларны әйтәләр, бүтән мәгълүматлар бирәләр. Менә мәсәлән, иң соңгы тукталышта диктор әйтә: Үз әйберләрегезне унутып калдырмагыз. Монда әдәби тел нормаларыннан караган вакытта бер хата бар. Татар телендә тартым категориясе, ягъни тартым кушымчалары бар. Шуңа күрә үз әйберләрегезне дип әйтмәскә кирәктер. Әйберләрегезне дисәң, ул синең әйберләр икәнлеге инде аңлашыла. Ягъни бу очракта үз сүзе артыграк. Biz bu турыда матбугатта да язып чыккан идек, күрәсең, аңа кулак салганнар. Татар телендә бу җөмлә дөрес яңгырый, ә менә рус телендәгесенә кимчилек килгән. Анда әйтәләр: "Не забывайте вещи". Ягъни рус телендә тартым категориясе булмагач, кемнеке икәнлеге аңлашылмый. Не забывайте вещи. Ягъни монда инде әйтергә кирәк иде: не забывайте свои вещи. Шул рәвешле телләребез арасында охшашлыклар күп булса да, айырмасы да бар. Аларны кулланган вакытта белеп эш итәргә кирәк.
Яңа ел төнендә кәгазьгә теләк язып, сәгать 12 сукканда кәгазь кисәген ашап җибәрүчеләр рәтеннән икәнсез алмас кебек. Юк, мин андыйлардан түгел. Киләсе видеозма сезгә кызыклы булачак дип уйлыйм. Багуларга ышанып бетмисез икән, барыбер карарга киңәш итәр идек. Чөнки хәбәрдар кеше ул алмас. Кораллы кеше. Дөрес әйтәсең. Киләчәккә кагылышлы сорауларга җавап табып булганда, ник бакмаска? Шул максат белән святка кичендә өстәл артында җыелыштык. Раштуага каршы көннән алып качмануга кадәрле багуларның берсе дә ялган күрсәтмиделәр. Күбесенчә кызлар баккан. Ул инде мунчага кереп, көзгө алып, шунда көзгөне куеп, аның мунчаның пеше җанып торган, андагы ут шәүләсеннән инде кызлар карый торган булганнар. Русча сужены ряжный диләр, безнең телгә күчерсәк инде бу язмыш биргән кияүне багу була. Менә шулай бакканда көзгедә шәүлә сүрәт күренә. Бу менә бу шәүлә сүрәт безнең җир энергиясе түгел, ул бүтән яшьлыклардан килгән энергия. Көзгө аркылы монда чыкканчы, аны тиз генә көзгөне каплап, чур дип көзгөне каплап куярга кирәк. Шундый ишраклар да булганы бар дип сөйлиләр. Менә бу көзгедәге шәүлә чыгып зыян сала. Бер савытка сөт салалар да бусагага куялар, яки бусага янына. Һәм бу ишракта монда яулыкны 4 пишмагында алга бәйлиләр, тиенләп ясап, алъяпкычны аркага кияләр. Шушыннан соң менә балавызны эретәләр. Аны зуррак савытта да эретергә мөмкин. Менә шулай итеп шушы янып торган шәмнән кабызалар. Шушылай итеп менә кашыкка яки зур чүмечкә җыялар. Менә шулай итеп җыйганнан соң ул балавызны ишек төбенә барып, шундагы куелган сөткә салалар. Без инде монда гына эшлибез. Һәм менә шушында төшкән рәсемнәргә карап, монда балавыз инде төрле сүрәтләргә әверелеп монда сөт эчендә ката. Әгәр дә менә монда сөт өстендә шушы балавыздан йолдызлар чыкса, бу кызның язмышы бик җайлы булачак, ире бик яхшы булачак, тормышы бөтен, өсте бөтен, тамагы тук булачак һәм сау-сәламәт балалар алып кайтачак дип юраганнар. Рис менә шулай шеметеп алына, һәм менә тәлинкәгә шулай иттереп чәчелә. Кыз инде монда җурый. Әгәр дә парлы чыкса, мин кияүгә чыгам, парлы чыкмаса инде бу елда утырып калам дигән булар шунда. Стаканга су салып, шунда 2 инә төшерергә кирәк. Инәне башта терлек майы белән, терлекнең эч майы белән әйбәтләп майларга, һәм аны шулай суга төшереп, яна тәрәзә төбенә куярга кирәк. Иртән торганда инде, әгәр дә инәләр бергә туры килә икән, бергә яталар икән, бу инде сөйгәне белән кавыша, бергә гомер итәләр дигән сүз. Туй балдагын, ягъни кәбин балдагын, венчание балдагын төшерәләр, монда көл салырга кирәк. Монда мунча пешеннән алган көл салып, стаканны утырталар, һәм дә менә балдакны шулай төшерәләр дә, чәчне йолкып алып, шунда салалар. Шуннан соң шәм кабызалар, янып торган шәмнән тагын бер шәмне кабызалар да, моны тиз генә менә шулай басып сүндерәләр суга, һәм шуннан соң инде суны әйләндерәләр. Булай караган очракта, менә шу балдак эчендә алдагы тормышта буласы берничә картинка күренә. Ул тиз-тиз генә күренеп ала. Менә галәмәт кызык. Тормышка чыгучылар өчендә махсус багулар бар. Алар ярдәме белән никахның киләчәген һәм ныклыгын белеп булган. Менә ир белән хатын бергә торамы юк микәнен, бергә каламы юк микәнен, анысын инде мондыйрак савытка су салып, ирнең дә һәм хатынның да чәчләрен шул савытка салып, тәрәзә төбенә куялар, тәрәзә иртә белән карыйлар инде. Әгәр дә инде чәчләр бер-берсенә якын булса, булар инде бергә гомер итәчәкләр дип юрала. Әгәр дә чәчләр бер-берсеннән аерымрак ята икән, буларның тормыш юллары аерыла дип тә фараз кылына. Тавык белән әтәшне койрыкларын бер-берсенә бәйләп өйгә кертәләр. Шуннан соң инде багалар. Әгәр әтәш үз ягына тартып китә икән, димәк, өйдә ир баш була. Әгәр дә хатын кыз ягына тарта икән, ничек диләр улыслар? Под каблуком жены диләр бит әйме? Хатын баш булачак. Әмнә якын киләчәкне гәрәбәләр ярдәмендә белеп була. Бауга тезеп башта муенда асып җиргә кирәк бер кавым вакыт дөрес күрсәтсен өчен. Шуннан соң инде гәрәбәләрне шулай янчакны селкетеп, шулай итеп селкеткәннән соң гәрәбәләрне күп мәкрә учка шуның хәтле алырга кирәк. Һәм инде хәзер
Гәрәбә дөресен әйт, гәрәбә дөресен әйт, гәрәбә дөресен әйт дип, штаб куркабатларга да була, аны эштән генә әйтергә кирәк. Менә Абау җаным, бигрәк каты төште бит әле бу. Минем монда юллар, эш һәм юллар төшә. Бераз гына акчасы да күренә. Хәзерге заманда интернет киңлекләрендә дә багу мөмкинлеге бар. Иң мөһиме борчыган соравыгыз турында уйлау. Ул вакытта киләчәгегез шул кадәр үк томанлы булмас. Күпләр көн сайын эшләсәләр дә, ләкин барыбыз да диярлек. Ниһаять эшкә чыктык дип сөенә. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез? Сез манзара тапшыруның икенче өлешен карыйсыз. Без күп эшләсәк тазарланабыз, яллар озакка сузылса да, кайчан бетәр инде дип зарланабыз. Нәк хатын кызлар кебек. Алар һәр вакыт аш булса да битәрли, тук булсаң да яманлый. Соңгы елларда табибларга авыз, эше, иреннәр, тел кызушыга зарланып мөрәҗәгать итүчеләр арта икән. Булар барысы да авыз эше бозылу яки стоматит авыруы билгеләре булырга мөмкин. Бүген сәламәтлек сәхифәсендә Айзилә Батырханова бу авыру һәм аның дәвалану ысуллары хакында сөйләр. Әйдәгез, бер тест үткәреп алабыз. Әфлисон, лимон яисә кыяр кисәген кабыгыз. Аңкауда әшитү яисә авырту сиздегезме? Хәзер көзгә алып, авырткан урынны яхшылабрак карагыз. Авыз эшенең лайлалы тышчасында барлыкка килгән җәрәхәтне стоматит дип атыйлар. Стоматит чыкса, хәтта ризык кабып булмас дәрәҗәгә җитәсең, чөнки сызлавы бик көчле. Кайбер кешеләрнең хәтта тән температурасы да күтәрелергә мөмкин. Менә бу макетларга күз салдык. Сәламәт булганда, авыз эшенең лайлалы тышчасы менә шундый алсу төстә, тип-тигез шома була. Инде инфекциялар аркасында барлыкка килгән ялкынсу нәтиҗәсендә авыз эшенең лайлалы тышчасында менә шундый җәрәхәтләр, хәтта җәрәхәт дип әйтү дөрес тә булмас, менә шундый бетчәгә охшаган ак әйберләр чыга башлый. Алар аңкауның өстендә, астында, телдә һәм гомумән авыз эшенең бөтен җирендә дә чыгарга мөмкин. Авыз эшенең лайлалы тышчасында барлыкка килгән ялкынсыну беренче чиратта иммунитет системасының какшау билгесе. Әгәр стоматит бер атна эчендә төзәлмәсә, димәк табибка мөрәҗәгать итеп, иммунитетны тикшертергә кирәк. Кайбер очракларда стоматит ялгыш тешләгәнгә дә, яисә теш протезлары куйдырганга да барлыкка килә. Хроник синусит, ангина белән еш авыручылар да стоматит белән азаплана. Иң төп кагыйдә чисталык. Иртән һәм кичен тешләрне чистартырга кирәклеген сез инде бала чактан яхшы беләсез. Шулай ук һәр ашаган сайын авыз эшен чайкатып туру кирәклеген дә онытмагыз. Каты щеткалар тешне агарта дигән стереотипны башыгыздан гомумән сызып ташлагыз. Тешләрне бары тик йомшак щетка белән генә чистартыгыз. Стоматит булганда әфлисон, лимон, ананас кебек әче ризыкларны ашамагыз. Шулай ук бу исемлеккә сагыз да керә. Табиблар ашаганнан соң сагыз чәйнәргә ярый дип әйтсәләр дә, стоматит булган очракларда бу эштән бераз тыелып торырга туры киләчәк, чөнки сагыз аңкауны тагын да җәрәхәтләргә мөмкин. Стоматитны вакытында күреп, сизеп алсаң, тиз арада дәвалап була. Монда безгә антисептиклар ярдәмгә килә. Антисептиклар белән авызны ешрак чайкатсак, алар микробларны үтерергә ярдәм итәчәк. Шулай ук даруханәләрдә төрле гельләр дә сатыла. Әгәр авыз эчендәге ялкынсыну, авырту бер атнада төзәлми икән, туры юл табибка. Бетәр әле дип, стоматит белән шаяртмагыз. Чөнки бер карашка зарарсыз кебек тоелган бу авыру яман шиш башлангычы булырга мөмкин. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз.
Каникулларда максимум программасын үтә булдымы? Манти бәлешләр, күптәннән каралган фильмнар, яңа кинолар, урманга чыгулар, авылга кайтулар, барысы да үтәлгәндер дип ышанасы килә. Син тизрәк сөйләшә башлагансың, карале. Мондый бай программадан соң тамашачыларны шаккаттыру авыр булса да, без тырышабыз. Мисал өчен, сезнең өчен әзерләнгән тагын бер бүләк бар. Коралган сайлаклар сызлана. Боз каткан бусага катында, узгынчы җилләрдән калтырап, кем анда? Кем тора? Тәрәзләр. Татар телендә беренче сине поэма «Кайту» дип атала. Аның эчтәлеге шагыйрь Лилия Гыйбадуллинаның шигырьләре, уйлануларыннан гыйбарәт. Биредә яшәү белән үлем, нәсел, шәҗәрә, милләт, вакыт кебек темалар калка. Без аларны фильмның режиссеры Гөлчәчәк Шәһидинова күзлегеннән чыгып, күрә, тоя, сизә алабыз. Һәр кешенең шигырьләре аерыла. Кайсы кешенең укыйсың шигырьләрен, шунда ничектер образлар бар. Ә менә Лилияның шигырьләре аның ничектер бик камил әдәби сүз ягыннан бик каты камил һәм аның ничектер менә ул шул хәтле төйенләнеп бәйләнгән кебек сүзләре аның образын тартып чыгарып булмый. Һәм менә бу очракта мәсәлән Лилия бәлки аның минем образлар буенча ул шигырьне танымаска да мөмкиндер. Чөнки ул тулысынча минем күрүем иде инде укыгач, мин укыр идем дә һәм ничектер күңелгә килгән әйбер үземнең күзаллаулары иде бу. Үзенең күзаллаулары аша режиссер шагыйрьнең образ, символ аерым бер кодларына ачкыч тапкан, ә визуаль яктан зәвыгы белән авторның ышанычын, күңелен яулаган. Мин хыялланган, мин өмет иткән укылыш бу минем шигырьләрнең. Һәм Гөлчәчәкнең ни дәрәҗәдә аны шулай күрә белүенә, аңлый белүенә мин шаккатам һәм рәхмәттән башка сүзем юк. Төшерү эшләре быел ноябрь аенда барган. Телевидениедәге тыгыз графиктан бераз вакыт табып, Гөлчәчәк Шәһидинова Илһам Чыганагы туган ягы Кама Тамагы районына юл ала. Күңелгә үтеп керүче сүз тезмә, җимлеләргә образлар шушында туа. Ноябрь җитү кирәк булган өчен менә андагы миңа кирәк төсләр, ул менә шушы ноябрьдә генә шундый булып күренә аладыр. Менә син төшерәсең, шулай күрәсең әлбәттә. Чөнки ул синеке генә бит һәм шуңа күрә ничектер бик кыюсыз гына, ничектер син үз фикерең белән, үз идеяң белән син бергә бер каласың һәм менә ул куркыныч бәлки. Зур җаваплылыкны режиссер объектив үзәгенә эләккәч тоя. Монда аңа оператор эшен күзәтергә дә, образга керергә дә туры килә. Тамашачы өчен Гөлчәчәк Шәһидинова талантлы актриса буларак та ачыла. Үзем булырга кирәк иде миңа. Без менә тормышта йөргәндә дә менә бик үзебез булып бета алмыйбыз. Менә хәл сөйләгәндә дә ничектер булайрак сөйләргә кирәк дип уйлыйсың, кеше аны күргәч, кайдыр елмаерга кирәк, тагын булай кирәк дип. Һәм менә анда миңа табигый булырга кирәк иде. Бөтенләй үзем булырга кирәк иде. Менә шул мөһим иде. Шул турда шуңа омтылдым мин үзем булырга. Бер нәрсәдә уйнамаска, чөнки уйнасам мин бик йөземнән күренә һәм бик ясалма килеп чыга. Ә ул Лилияның шигырьләренә ничек туры килә алмый. Фильмның хронометражы 20 минут. Бу вакыт эчендә тамашачы күңеле белән үткәннәргә сәяхәт итеп, үз аңында булган сорауларга җавап табарга өлгерә. Залда битараф калучылар булмый. Мин әлеге әсәрдә 3 катлам күрдем. Беренчесе шигырь катламы, Лилия Гыйбадуллинаның шигырьләре. Икенчесе документаль катлам, Лилия Гыйбадуллинаның үзе, үз фикерләре, үз карашлары һәм Гөлчәчәкнең күрүе, сурәтләр, кино үзе. Карау барышында син нәкъ менә шагыйрь нәрсә әйтергә теләгәнен инде аңлый башлыйсың. Һәм бигрәк тә фильм ахырына таба инде синең мурашкалар йөри башлый икәнең буенча һәм син ахырдан торасың. Бигрәк шәп килеп чыккан икән. Миңа калса, киләчәктә әле бу бик тә үтемле формат булып үсеп китәр һәм дәвам итәр. Юкка гына Гөлчәчәккә цикллар эшләргә дигән киңәш Фатиха яңгырамады бүген. Каникуллардан соң эш режимына ничек кайтырга? Моның хакта
Қонағыбыз психология білгіші, коуч Гүлназ Мирхалилова белән әңгәмә құрырбыз. Гүлназ, саумысыз, қош келдіңіз. Гүлназ, исәнмісіз? Исәнмісіз. Ең бірінші ширатта сізні яңа елның бірінші тапшыруының қонағы болу белән тәбрик итәбез, яңа ел белән дә құтлыйбыз. Біз сізді тәқдим еттік психология білгіші, коуч деп. Психологтан нәрсесі белән айырылау? Коучның психологтан төп айырмасы ул кешегә максатлар куеп, шул максатларга ирешергә ярдәм итә. Шул максатларга ирешергә комачаулаган сәбәпләрне Ашыклый һәм аларны юк итә. Юк итә. Менә без һәр беренче эш көнендә бит без менә фатир үзебезне шәлләргә, ничек эшкә тотынырга дип баш ватучыларда, газапланучыларда юк түгел. Ничек менә шу 9 көн гөрләп узган бәйрәмнәрдән соң эшкә тотынырга. Һәм гомумән сәбәбе ни өчен безнең эшлисебез килми? Безнеке килә, күпләрнең килмидер, бәлки. Сезнең дә шагас килмәдеме эшкә? Безнеке килде. Мин икесеннән бирле эшлим инде. Безнең ял юк. Моның сәбәпләре бармы? Аның төп сәбәбе эш безнең ияләнгән, күнегелгән режимның бозылуында. Менә эшләгәндә бит инде көн сайын эшкә йөргәндә, билгеле бер вакытта йокыдан торабыз, билгеле бер вакытта эшкә барабыз, эштән кайтабыз, билгеле бер вакытта атнасына 2 көн ял итәбез. Узак вакыт шулай яшәгәндә организм билгеле бер режимга күнегә. Роботка әйләнә. Әйе, кемдәдер шулай инде. Үз өстендәге эшләмәсәң, роботка да әйләнергә мөмкин. Узакка сузылган ялларда, бер атнадан артканда 8-10 көнлек ялларда организм башка режимга ияләшә башлый, шуңа күнегә. Һәм аңа кабаттан киләс элекке режимга кайту, менә бер режимнан икенче режимга кисәк күчү, кинәт күчү, ул организм өчен зур стресс тудыра. Әйе, шуңа күрә авыр, шуңа күрә авыр булмасын дисәгез, ничек ярдәм итәргә үзегезгә? Әйе, авыр булмасын дисәгез, менә шу ял вакытларында да ияләшкән режимнан бик нык каты читкә тайпылмаска кирәк. Әлбәттә, инде яңа елны каршы алганда төнлә дә утырабыз, төнлә көн белән төн алышына. Әйе. Эш якынлаша башлагач, менә шул режимга әкрен-әкрен күчәргә кирәк. Менә эшеңне ярату, яратмау моңа тәэсир итәме? Гомумән үзеңне эшкә әзерләү һәм эшкә чыгу теләге булу, булмауга. Әлбәттә, бик зур тәэсир итә, чөнки эшне яратмасаң, эшкә барасы килми, анысы инде көнке булгачак. Аңлашылдымы менә хәзер? Эшкә чыгарга теләмәүнең сәбәбе? Юк, мин киресенчә, ул вакытлыча. Мин туйдым, миңа калса 9 көн, ул бик күп. Әзрәк булса да мин риза. Менә лайфхаклар мөмкинме? Хәзер заманча тел белән әйткәндә файдалы киңәшләр инде. Шулай авыр булмасын өчен, беренче бик мөһим шарт үз-үзеңне битәрләмәскә кирәк. Менә эшкә чыгасым килми, ясалма төстә күтәренке кәеф, теләк тудырырга тырышырга кирәк. Чөнки бу, алай әйтсәң, нерв киеренкелеген тагын да арттыра гына. Әйтергә кирәк үз-үзеңә, минем чыгасы килмәү, менә ул вакытлыча гына, озак вакытлы яллар белән бәйле, организм башка режимга күнегә. Минем уңайсызлыгым аркасында, җавапсыз хезмәткәр булуым аркасында түгел дип. Һәм шулай тынычландыра белү үзеңне бик мөһим. Аннан соң эшнең плюсларын, уңай өстенлекләрен күрсәтә белергә кирәк үз-үзеңә. Чөнки безнең баш мие шулай шундый бер үзенчәлеге бар, ул уйлап чыгарылган белән чынны аермый. Аңа нәрсә күрсәтәсең, ничек итеп өйрәтәсең, ул шуңа ышана һәм сине шул юлдан алып бара. Шуңа күрә менә үз-үзеңә аңлата белергә кирәк, эшем бар бит әле. Аллага шөкер. Анда чыксам, кешеләр белән аралашам, акча эшлим. Әгәр дә гел өйдә ятсам, эшем булмаса, ул бит әле тагында начарак булыр иде дип, менә шул өстенлекләрен күрсәтә белергә кирәк. Шул вакытта тиз генә эшкә кирип китәсең, менә шул эшкә чыгасы килмәү, апатия берникадәр, ул беренче көннән уза, бер атнадан соң уза. Әгәр дә инде узмаса, эш режимына күчәсең. Менә социаль челтәрләргә караса, кем анда чыршы бәйрәменә бара, кем анда башка илгә сәяхәт кыла, аннары экскурсиялар, тегесе монсы карыйсың да, кеше гомумән йоклый беләме? Кеше былай гына ята беләме диванда хәзер дигән уй килә. Менә диванда ятучыларны гаепләүчеләр дә бар, бәлки аларга шундый ял кирәктер. Менә сезнең ансы да бик дөрес. Психолог нәрсә дип әйтә? Ансы да бик дөрес, һәркем үзенчә ял итә. Бар шундый кешеләр эштән бик ныгаралар. Аларның эше шундый, кызыгылы, йокы күрми. Андый кешеләргә әлбәттә 10 көннең 5 көнен диванда ятуда бернинди гаебе юк. Кеше үз-үзен аңлый белергә тиеш. Шуны үзенең организмының
Таләпләрен аңа нәрсә кирәк, ишетә, аңлый белергә кирәк. Үзеңнең организмың һәм инде күңел халәте баш миең белән дус булып сөйләшә белергә кирәк инде. Менә сез психология белгече буларак сез бит теорик яктан, теория ягыннан бөтен әйберне беләсез булып чыга. Психология белән бәйлесен. Менә шәхсән үзегезгә менә бөтен әйберне белгәнгә күрә кыенлыклар тумыймы? Менә шушы яллар белән монда төрле киеренкелек, проблемалар белән көрәшкәндә һәм психологларда депрессия дигән сүз бармы? Сез дә гади кеше бит инде безнең кебек. Бар, Миңа белүем булыша, шул депрессияләрне, авырлыкларны җиңәргә, алардан тиз вакытлы чыгарга. Ул бит мин психолог булдым да, мин күңелсезлекләрдән, ниндидер стресслардан. Идеаль кеше булдым дигән сүз түгел, әйме? Без аның ысулларын беләбез ничек. Озакка сузмаска. Менә яңа елда Менә озакка сузмауның бер ысулын гына безгә дә тамашачыларга да әйтә аласызмы? Яисә ул серме? Сер түгел. Үзең теләгәнне аңлый белү, үзеңнең нәрсә кирәклеген. Тагын үзең белән дөрес әңгәмә алып бару, үзең белән үзең белән гармониядә яшәү. Менә яңа елда без ниндидер яңа планнар корырга тырышабыз, ниндидер хыяллар белән яши башлыйбыз. Гомумән ниндидер үзгәрешләр кертергә тырышабыз тормышыбызга. Бик күп язучылар да бар, мәсәлән, план коручылар да. Менә моны ничек дөрес итеп башкарырга кирәк? Чөнки бик күп психолог белгечләре әйтә, дөрес итеп формулаштырырга кирәк, үз хыялларын да дөрес итеп формулаштырып, кагазга төшерә белергә кирәк дип әйтәләр. Бу дөресме? Планлаштыру үзеңнең тормышыңны, көндәлек эшләрне, вакыт-як планнарны да, һәм әйтәләр кыска вакытлы планнар, һәм узын вакытлы планнар. Планнарны корырга кирәк. Бер-ике атналыкны да, ярты еллыкны, 1 еллыкны, шулай 10 еллыкны, 30 елдан соң эшләячәкмен, 50 елдан соң, 100гә кадәр. Планлаштырып куярга шул вакытта, әйтәм бит, менә шундый ул инде фәнни расланган факт, баш мие ничек өйрәтәсең, нәрсәгә өйрәтәсең, ул шулай булачак. Шул юлдан алып бара. Аңа ул аның белән идарә итүне баш мие белән без үз кулыбызга ала алабыз. Димәк, сезнең белән әңгәмә вакытында без шуны ачыкладык. Үзеңә иң беренче ярдәмче ул бары тик үзең. Әгәр дә ул ярдәмне кешедән көтәс кирәк, ярдәмдә сорый белергә кирәк. Тик ул шуңа теге тормышның яшәү рәвешенә әверелергә тиеш түгел. Әгәр дә башка кешедән көтәсең икән, син үз-үзеңне көчсез дип хис итә башлыйсың, ул бәйлелеккә китерә башка кешедән, һәм депрессияләрнең төп сәбәбе дә шул үз-үзеңне көчсез дип хис итү, уйлау. Гөлназ, бик зур рәхмәт кунакка килүегез өчен. Үз-үзебезгә ышанып яшик. Ләкин яллар турында без күп сөйләштек, алардан ничек матур гына әйтеп эшкә чыгарга, авырлыкларын онытырга, шәхсән үзегез ничек ял иттегез бәйрәмнәрдә? Кунакка кайттым, сеңлеме, шунда яңа елны каршы алдык. Яңа елдан соң 1-2 кеш идея иттем. Мин шулай ук миңа бик актив яллар. Актив яллардан соң ял итә белергә кирәк. Мин күбрәк пассиврак, миңа берничә көн шулай диванда яту, 3 көн чыкмадым да мин идән. Яңа елдан соң менә йокламаган кеше. Аты бөтен кеше каядыр чаба, мин әйтәм, мин үзем генә идея ятаммысы. Аның бит таланты да бар. Без бит кешенең чапканын Инстаграмнан күрәбез, социаль челтәрләрдән. Алар бит шул чапкан өлешен генә куя. Диванда ятканнарын куймыйлар. Шуңа күрә, әгәр дә ул кешене күзәтсәң, иртәдән кичкә кадәр ул да диванда ятып алады. Җәмәгать андый күренешләрне дә күрик әле, чөнки үзенең нормаль кеше итеп хистәсе килә башлый. Социаль челтәрләргә карап. Сез диванда ял итеп утырыгыз, мин Никольскийдагы бәйрәмгә барып кайтам. Алмаз, беренче эш көнендә иң авыры беләсеңме нәрсә? Белмим. Будильник шалтыравын ишетү. Син үзең белән бөтен кешене дә чагыштырмадың, чөнки без ял итмәдек, без икесеннән бирле эштә, Аллага шөкер, безне ул теге йокыдан уятучы мелодиялар чыгара торган ниндидер пластмасс кисәге куркытмый, Аллага шөкер. Кунагыбыз белән танышыйк. Ул субханалла, беренче квалификацион категорияле татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Ел укытучысы 2018 республика күләм бәйгесенең укытучы инноватор номинациясендә җиңүче Илвина Нәҗипова. Илвина, саумысыз, хош килдегез. Яңа елның беренче тапшыруында сезне сәламләүегезгә бик шатбыз, сезне бәйрәм белән. Рәхмәт, бәйрәм белән. Балаларыбыз кайчан укый башлый?
Балалар инде бүгеннән менә укуларын башлап җибәрәләр. Безнең инде бу 5нче ширек бик озын ширек дибез. Чөнки инде калганнарыннан көннәр саны белән аерылып тора. Һәм шуңа күрә ул инде укучыларга гына түгел, укытучыларга да исән-сау гына бу ширекне дә укытып чыгарырга насыйп булсын дип телибез. Укучылар һәм укытучылар бу көндә соңга калалармы? Нидер статистика бармы? Статистика бардыр дип әйтә алмыйм, ләкин менә ул бит инде без яңа елда гадәттә күп ял итәбез. Һәм шул яллар җитә кебек, менә укытучыларга да, укучыларга да. Иң беренче булып килгән укучылар бар менә инде тизрәк киләсе килеп. Һәм инде соңга калган укучыларны әле минем күргәнем юк. Киресенчә җиңсезганып укырга әзер алар. Димәк, ниндидер авырлык кичермичә генә салмак кына кирип китәләр яңа ел бәйрәмнәренә соң уку процессына. Шулай, ләкин барбер дә укучыларның әле күңелендә менә бу яңа елларда бит инде алар тауда шуарга баралар, төрле шәһәрләрдә, экскурсияләрдә булалар бит инде. Менә шул хис кичерешләрен уртаклашып уза инде ул беренче көн. Чөнки без үзебездә инде укытучылар буларак сорашабыз, кайларда ял иттегез, ничек ялларыгыз узды дип. Чөнки ул менә уку процессына кертеп җибәрергә үзе бер шундай күңелле бер алым булып тора. Эльвина, менә син ничәнче сыйныф балаларын укытасың? Мин урта звенода эшлим. Димәк, ул 5, 6, 7, 8 ме? Ягъни 5нче сыйныфтан алып 10нчы сыйныфка кадәр. Ягъни безнең әле гимназия яңа булу сәбәпле, анда инде менә ел саен үсү тәртибендә киләсе елга менә 11нче класста булачаклар инде 10нчы сыйныфлар. Шуңа күрә менә 10нчы сыйныфка кадәр мин инде татар телендә алып барып узата барасың. Кайсылар белән эшләү авыррак? 5нче класстагы балалар белән 10нчы класстагы балалар? Һәм гомумән әлеге сорауга сезнең яшь укытучы булуыгызны исәптә тотып кызыксынабыз. Менә мин башта инде алдагы елларда башлангыч сыйныфларда да эшләдем. Шуны хәзер чагыштырып әйтәсем килә. Безнең кичкенәләр күбрәк кызыксынучан. Аларны кызыксындыруы җиңелрәк. Зурлар, алар инде без күп беләбез дип уйлыйлар. Һәм шуңа күрә аларны кызыксынулары түбәнрәк. Дип әйтсәм инде генә уртача инде кызыксынулары, ләкин алар тиз отып ала. Без инде башлангычлар белән мисал өчен уйнап, шаярып, үзәре кебек балачага булып йөрсәк инде булай әйткәндә, зурлар белән инде аларга төпле итеп әйтәсең, аларны кызыксындырырга күбрәк тырышырга кирәк. Чөнки чыннан да бүгенге көндә зур классларда укучылар, алар инде күбрәк менә бу гаджетлар белән бәйле бит инде. Һәм бик күп информацияны инде алар беләбез дип уйлыйлар. Ләкин бөтен мәгълүмат та бит интернеттан гына, гына дөрес дигән сүз түгел әле. Бигрәк тә татар теле һәм әдәбиятына бәйле. Чөнки без беләбез инде татар теле әдәбиятта, алар инде интернетта, безнең менә Яклас дигән сайтларда бар бит инде, анда безнең бөтен фәннәрдән дә кулланырга мөмкин дидер эшләр. Татар телләре анда юк. Шуңа күрә Әмма телгә мәхәббәтне ничек уятырга һәм менә замана балаларын телгә ничек тартырга, ничек кызыксындырырга. Нинди алымнар кулланасыз бит әле укытучы инноватор номинациясендә җиңүче. Менә шуңа күрә дә әйтәсем килә, менә гаджетларга бәйләп без үзебездә яшь укытучылар була карамастан замана белән бергә хәтта алдаракта барга тырышабыз. Һәм инде менә бик күп кенә сайтларда кызыклы күнегүләр, кызыклы биремнәр бирелгән һәм менә шуларны кулланып без аларга да дәреслектән тыш биремнәрне биреп шулай итеп эшлибез күңелле итеп, дәреслек белән генә эшләү бармы дип әйтәсем килә. Һәм үзебез инде менә һәрбер укытучы ул бер төрле шәхес булырга тиештер дип саныйм мин. Менә минем укучыларым, субханалла, Аллага шөкер, алар минем белән берлектә инде кызыксынып, менә без бит инде беләбез Instagram шилтәрен шулай бит. Һәрбер укытучы төрле яклы шундай киң кырлы шәхес булырга тиеш дип мин саныйм. Чөнки аларның да ниндидер бер стимул, максат барлыкка килә. Аларның да бөтен эшне дә бит инде без эшләп карамыйча гына белмибез, безгә кайсы бара, име? Һәм инде менә бу фәнгә дә без бигрәк тә туган телебезгә мин һәр вакытта алар белән татарча гына аралашам. Аллага шөкер, минем рус классларым да бар, рус төркемнәре дә. Алар инде миңа әйтәләр иде, ничек инде син, мин әйтәм, мин алар белән татарча аралашам. Ул бит инде шулай итеп өйрәнәсең, шулай итеп алар да телгә мәхәббәтләре, уяна барыбер кызыксыну. Ул бит туган телне, татар телен. Ул да бит инде бер чит тел. Ал менә рус баласы өчен дип әйтим инде. Менә инглиз телен укыйлар бит әле, мин параллель инглиз теле дә укытучысы. Менә без алар белән ничек үтәбез? Татар телендә, рус телендә, инглиз телендә. Әле хәтта рус телен кулланмыйча ике телдә генә татарча һәм инглизчәсе ничек була. Менә шулай кызыксындыру уятканда әлбәттә укучылар белән эшләргә мөмкин. Мөхит булганда алар тизрәк өйрәнә әлбәттә. Гомумән бүгенге көндә ничә ел сезнең тәҗрибә укытучы? 4 ел тәҗрибәсе булган укытучы, субханалла, яшь укытучының теләге
укытучы буларак? Минем инде теләгәм бу укучыларга гына түгел, бөтен безнең җәмгыятебездәге кешеләргә дип әйтер идем. Иң беренче әтиәниләргә әйтим әле. Хөрмәтле әтиәниләр, без әгәр дә бергә менә укытучы, әтиәни укучы эшлибез икән, без җәмгыятебезгә шундый кирәкле шәхесләр тәрбияләячәкбез. Инде үзләренең балаларының нинди мөмкинлекләре барын күреп, аларга юл бирсеннәр иде. Ягъни аларның кызыксынулары белән тагын да кызыксынып, аларга мөмкинчелекләр бирсеннәр. Чөнки без бу тормышта хыялланып яшибез икән, бик күп максатларга ирешә алабыз. Әлбәттә әйтәләр, бөтен хыяллар да чынга ашмаска мөмкин дип. Ләкин ул закон сез дә беләсез, без күбрәк хыялланып яшәсәк, бу тормыш тагын да матур булачак. Һәм инде ул хыялларга без һичшиксез ирешәчәкбез. Дөрес әйтәсез, без әтиәниләр канатландыручылар да шул ук вакытта, кайбер вакытта канатларны сындыручылар да. Шуңа күрә беренчесе булып калыйк. Яңадан ялга әйләнеп кайттык. 9 көн ялыгыз ничек үтте? Мин үзем инде Мөслим районыннан аңлыйсыз бик еракта, бик сирәк кайтам инде. Шуңа күрә мин һәрбер ялымны көтеп алам, әтиәнем янына кайтып, әби бабамнар әле исән саулыга шөкер, барысы белән күрешеп, сөйләшеп, чаңгыларда шуып, тауларда шуып, шулай итеп бергә вакыт үткәрәбез. Һәм инде һәр вакытта безнең Яңа ел бәйрәменнән соң Коръән ашы үткәрү, шулай гореф-гадәт булып кереп киткән. Шул Коръән ашларын үткәреп, туганнар, дуслар белән күрешеп киләмен мин. Тимер аякта шудыгызмы? Тимер аякта әле менә бу ел гына безнең авылда шулай каток кебек эшләп куйганнар. Әлбәттә мин үзем тимер аякка хәвәскәр кеше түгелмен, ләкин мин бик чаңгыны яратам. Шуңа күрә кыш көне күбрәк чаңгыда шуарга тырышам. Шулай да кунакка килү өчен без сезгә тагын бер кат рәхмәт әйтеп, сезнең белән сау булашкач, үзебез белән хәбәрчеләребез ярдәмендә әлбәттә тимер аякта шуарга алып барырбыз. Зур рәхмәт сезгә. Бездә кунакта татар теле һәм татар әдәбияты укытучысы Эльвина Нәҗипова иде. Кышның иң кызган мәле, минем әле бер тапкырда тимер аякка басканым юк. Бүген әлеге җитешсезлекне төзәтергә булдым. Алайхнан да түгел, хезмәттәшләремне дә чакырдым. Димәк, тимер аяк сезоны ачык дип илган итәм. Сезонны ачуын ачтык. Тик менә тимер аякларны прокатка бирү урынында берничә егетнең аптырап утыруын күргәч кенә күңелгә шом керде. Әллә шугалак бүген эшләмиме? Нигә шумыйсыз? Катокны чистартып бетергәннән көтәбез. 1 сәгать үтте инде. Сез үзегез кайлардан буласыз? Әйдәгез танышабыз. Без студентлар Поволжская академия спорта и туризма институтынан тренерлыкка укыйбыз. О, шәп, без менә тимер аякта шуа белмибез, бәлки безне өйрәтерсез. Әлбәттә әйдәгез. Булай булгач эшләр пешә. Булачак тренерлар ди бит. Бүген һичшиксез тимер аякта шуарга өйрәнәбез инде. Әлегә шугалакны чистартуларын көтик. Дуслар, безнең белән бүген Акбарс хоккей командасының тренеры булырга хыялланган Марат Вафин да бар. Бездә ул оператор булып эшли. Марат, сәлам. Сәлам. Без бик шат сине монда очратырга. Инде бик шат. Синең бик яхшы хоккей уйнавыңны, тимер аякта шуыңны беләм. Менә димәк, син хоккей турында да, тимер аяк артында да бик яхшы беләсең. Әйдә әле безгә сөйләп китәр менә, ничек дөрес киергә, нәрсә ул менә. Гомумән таныштырып китәр безне менә шушы аяк киеме белән. Менә бу аяк киеме нәрсә дип әйтергә. Иң беренче әйткәндә, менә бу коньки дип атала инде. Менә бу конькины иң башта кибеттә сатып алалар. Алар кибеттә сатыла. Аны алыр өчен кибеткә киләсең, сырыйсың, үзеңнең размерыңны сиңа алып киләләр. Син аны киеп карыйсың. Марат безгә тәфсилләп профессиональ хоккейчыларның тимер аякны ничек сайлавы турында сөйләде. Бүген безнең шәхси тренерыбыз булып торырга да вәгъдә бирде. Хәтта кар чистартып йөрүче трактористны да эшеннән туктатып тору җаен тапты. Уважаемый дядя тракторист, если у вас есть сердце... Һәм ниһаять без шугалакта. Тренер егетләребез вакытны сузмыйча безгә мастер-класс күрсәтә башлады. Бош тренерыбыз да саллы киңәшләрен биреп торды.
Конькилар егетләрнең аягында уйнап кына торды. Берсеннән берсе катлаулы күнегүләрне без әлбәттә тизенә кабатлый алмаячакбыз. Ә менә карап, көч биреп торырга безгә куш. Чугалакта бик күңелле булды. Яңа елда да очрашырбыз әле. Ел башында гадәттә планнар кыра башлыйлар, хыялларны кагазга язып, аларны шул рәвешле тормышка ашыруларын якынайталар. Максатларны кагазга язганнан соң аларны тормышка ашырыр өчен тырышып эшләргә дә онытмагыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән бүген вәгъдә иткәнчә 20-нче елның 1-нче тапшыруын алып баручылар Луиза Кирова һәм Алмаз Гәрәев иде. 2020 ел құтлы мүбәрәк булсын. ТСР-га 100 ел тулу елы бөтен республика өчен бар тик куанычлар гына алып килсен. Исән имин йөрегез. Кара, яллар булмады кебегәйме? Яки сиңа сизелдеме?